Кыш. Табигатьтә ел фасыллары һәр вакыт бер-берсен алмаштырып тора. Яздан соң җәй артыннан көз килә. Көзне кыш алыштыра. Бу нәрсәгә бәйле соң? Барысы да бик гади. Җир кояш тирәли әйләнеп йөргәндә үз күчәре тирәсендә дә әйләнә. Шул вакыт җирнең төрле өлешләренә кояш нурлары төрлечә төшә. Кояш иң күп җылыткан урыннарда җәй булса, кояш нурлары азрак төшкән җирләргә кыш килә. Кыш елның иң салкын фасылы, кар-бураннар вакыты. Кыш көне кояш күктәге соры болытлар артына кача. Болытлардан җиргә ап-ак кар ява. Карның каян килеп чыкканын белергә теләсәң, безнең каналдан кар турында видео кара. Сылтама видео астында. Үсемлекләр, агачлар кар астында кала. Кыш көне алар үсүдән туктап тора. Кар күп яуса үсемлекләр ишеми, кышны әйбәт үткәрә. Кар астында язга кадәр бижәкләр дә йоклый. Хайваннар кышны төрлечә каршы ала. Куян, тиен, төлке, бүре туннарын җылырак тунга алыштыра. Аю, бурсык, кирпе көздән үк өннәренә кереп йокларга ята. Җылы якка китмичә туган якларында калган кышлар көздән әзерләп куйган запасларын ашый, яисә кешеләр биргән азык белән туклана. Ә син кыш көне кышларны ашатасыңмы? Кыш көне елгалар, күлләр һәм инешләр калын боз белән каплана. Боз астында кайбер балыклар йокыга тала, ә кайберләре йөзүләрен дәвам итә. Аларга су астында ризык җитәрлек. Ә менә кислород бик аз. Шуңа күрә кешеләр, бигрәк тә балыкчылар, боз өстендә кичкенә тишекләр, уентылар ясый. Кыш салкын булса да, күңел ачу өчен менә дигән вакыт. Җылы киемнәреңне ки дә туйганчы чана шу, тимер аякта һәм чаңгыда йөр, кар баба яса, кар атышып уйна, саф һавада рәхәтләнеп күңел аш.